Библиядан алынган тарих. Иисус үзенең апостоллары белән диңгезне кишеп Гадарин җиренә килгәннәр. Ул җирдә җиннәр кыллыгында яшәүче бер кеше булган. Жалангач килеш бик каты кычкырып үзен ташларга бәргәләп, ул кешеләрне куркытып каберләр арасында җөргән. Инде күп тапкыр аяк-кулларын чылбырлар, быгаулар белән бәйләсәләр дә, ул барыбер аларны изгән. Берәү дә аны җиңә алмаган. Иисус бу җиргә шушы хәлне белеп, аны бәла-казадан коткарырга дип килгән. Жардан төшүгә ул кеше Иисусны җирактан күреп, җигереп чыккан да Иисусның аягына җыгылып, бик каты кычкырып: "Алла улы Иисус, сиңа миннән нәрсә кирәк? Азаплама мине!" Иисус ул кешенең иченә урнашкан җиңгә чыгырга кушкан. "Шакшытын, бу кешедән чыгып кит." Иисус җиңгә әйтә: "Исемең ничек синең?" "Без бик күп. Шуңарга күрә минем исемем Легион. Безне ана теге дуңгызлар җанына җибәр. Шулар эченә керик." Иисус аларга боерган. Шундук шакшытыннар теге кешедән чыгып дуңгызлар эченә кергәннәр. 2000 баш дуңгыздан торган көтү текә жардан диңгезгә ташланган. Көтүчеләр бу хәлне күреп, шәһәргә якындагы булган авылларга дуңгызлар белән җинне кеше турында нәрсә булганын сөйләргә җигергәннәр. Анда яшәүчеләр бу вакыйганы карарга дип Иисус җанына килгәннәр. Теге җинне булган кешенең киенеп, үз акылына килеп утыруын күргәч, кешеләр бик нык курыкканнар. Бу хәлдән соң алар Иисусның шушы жакларда китүен үтенә башлаганнар. Инде теге җиннәрдән котылган кеше Иисус белән бергә китергә теләгән. Иисус анарга: "Бар туганнарың җанына кайт та, Алла сиңа нәрсә эшләгәне турында аларның барысына да сөйлә." Иисус әйткәнчә, ул күп шәһәрләрдә аның белән нәрсә булганын сөйләп җиргән. Халык аның сүзләрен исләре китеп тыңлаганнар. Шуңа күрә алар Иисусның яңадан әйләнеп кайтканын көткәннәр. Иисус кире кайткач, халык аны шатланып кабул итеп алганнар. Ул анда тагын да күп кодрәтләр күрсәткән. Аннары тагын бер вакыйга булган. Иисус апостоллары җанына килгәч, бик күп халык җыелганын күргән. Анда закон белүчеләрнең исәпләшүләрен ишетеп, Иисус алардан сораган: "Сез монда нәрсә турында исәпләшәсез?" Халык арасыннан бер кеше чыгып: "Иисус, мин синең җаныңа телсез улымны алып килдем. Ул бик азаплана. Аны шакшытын җиргә атып бәрә, авызыннан күбекләр килеп, тешләрен кышыгырдата. Аннары бөтен тәне катып кала. Апостолларыңнан улымны терелтүен сораган идем. Алар булдыра алмадылар." Иисус аңа: "Эй имансыз буын, күпме сезне түзеп торырга була? Китерегез минем җаныма малайны." Аны Иисус җанына алып килгәннәр. Иисусны күрүгә, шакшытын малайны калтыратырга тотынып, җиргә бәргән. Малайның авызыннан күбекләр киткән, тәне катып калган. "Җәрдәм ит, булыш безгә!" Иисус малай ишендәге җиңгә чыгырга боерган. "Телсез саңгырауты, мин сиңа боерам, чык аңардан. Моннан ары бер кайчанда керәсе булма." Шакшытын бер калтыратып, үкерә аңардан чыгып киткән. Кешеләр малай үлгән дип уйлаган. Иисус малайны кулына тотып, аягына бастырган. Андагы бөтен булган халыкның исләре киткән. Апостоллар аның белән үзләре генә калгач, сораганнар: "Иисус,
Ник без шакшы тыннарны куып чыгара алмадык ул? Иисус аларны өйрәтә башлаган. Иманыгыз әз. Мандай шакшы тыннарны бары тик иман, ураза тоту белән генә куып чыгарып була. Ул вакытта бер кемдә шушындый күп кодрәтләр, искиткеч терелтүләр, каргышлардан арындыруларны күрмәгән, ишетмәгән. Әле моңарга кадәр андый каль бер кайчан да булмаган.